Ничә ел язасыз инде? Бала чактан ук яза башладыгызмы? Мен шигырьләрне инде менә яза белә башлаганнан бирле кәгазьгә төшерә башлаган идем. Алара башта кичкенә кәгазьләрдә яшереп йөрдем әле. Ой, мәйтәм, моны кемгә күрсәтим инде, шулай дип. Алайса, сезнең иҗади тандемыгызга бер-берегезгә рәхмәт түгел, Гамил Асхадуллага рәхмәт әйтергә кирәк. Ул китапны бүләк иткән. Шулай дисәк була. 15 ел инде иҗади тандем дуэт. Менә нинди җырлар, кемнәр башкара? Иң танылган җырларны әйтеп үтегез әле. Админ апа, син. Менә иң беренче җыр әйтеп үттек әле. Ул әни җылысы булды безнең. Салат башкардан, шул хәтле матур иттереп, безгә бик рәхмәтле. Һәр концерты сайын уларның авторларын әйтеп, шагыйрь менә шигырьдә бик яраттым. Онысы иң кадерле бит инде аның. Шундый инде күңелгә якын булды инде. Көйдә бик матур дип, уларны бик матур дип җырлады. Рамил үзе дә бик матур җырлый аны. Бәлки җырлап та китерсен әле әсәре. Бер куплетны җырлап китерә алла. Әйдә. Барда әйбәт кебек, яшим күбрәк көлеп, көннәрем күп уйлымыңлысы. Барда әйбәт кебек, яшим күбрәк көлеп, көннәрем күп уйлымыңлысы. Бала бәхетен татыйм, тик шулай да мин ятим, җанга җитми әни җылысы.